Чираттагы кутлау сәламен без Павловка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен хөрмәтле якташыбыз Насыров Мавия Мунир улы каршылый. Онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны әтисе Мөнир абый, энесе Мәсум тормыш иптәше Әлфия, племянниклары Самира һәм Данияр, апасы Фирүзә тормыш иптәше Рамил, племянниклары Айдар һәм Ләйсән, Айнур, энесе Рәис тормыш иптәше Юлия, племянниклары Расул, Рената һәм Раяз котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 50 ел элек гаиләдә беренче көтеп алынган улым, сөекле абыебыз дөньяга аваз салган. Башлап мәктәп, аннары Ульяновск дәүләт авыл хуҗалыгы институтында югары белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч Самара шәһәрендә илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайта. 1995 елда үзенең мәхәббәтен киленебез Эльмира Мунировнаны очратып матур гаилә коралар. Бүгенге көндә ике сөекле кызлары Регина һәм Динараның уңышларына сөенеп яшиләр. Балалары Саратов шәһәренең юридик академиясендә белем алалар. Гомер барышында якыныбыз 20 ел Павловка бистәсенең юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясендә хезмәт итте. Аның 5 елында җитәкче булып эшләде. Бүгенге көндә дә ул тик тормый. Трансгаз оешмасында хезмәт юлын дәвам итә. Календарның бит артыннан бите төшә барып, гомер йомгагына әкренләп сүтә киләсең. Чираттагы юбилееңа да ирештең. Безнең кадерле кешебез олы хәрефтән кеше. Аның шул кадәр күңеле киң. Аңа якыннарының тормышы бик кадерле һәм ул барыбызның да гомерендә олы роль уйный. Шатлыкларда да, кайгыларда да ул беренчеләрдән булып килеп җитеп, ярдәм кулын суза. Без Аллаһ Тәгаләгә шушындый олы күңелле, киң йөрәкле якыныбыз өчен көн саен рәхмәт укыйбыз. Анардан гомере буе күз яшьләре аркылы булса да елмаеп яшәргә өйрәнәбез. Абыебыз чын ир-ат үрнәге. Аны язмыш артык иркәләмәсә дә, ул үз җилкәләрендә бар авырлыкларын да күтәреп чыкса да, кешелеклелек йөзен саклап кала алды. Шуңа күрә ул безнең горурлык та, олы хөрмәтебезне казанган якын кешебез булып та яши. Бүген аның юбилее көнендә гаиләләребез белән бары тик исәнлек, саулык телибез. Алдагы гомереңдә якыннарың сине бары шатландырып кына үзең сыманып яшәсеннәр. Гыйбадәт гомере телибез үзеңә. Безне зурлаган өчен Ходай Тәгалә сине зурласын. Фәрештәләр канатын каплап төрле бәлалардан сакласыннар. Сыкланырлык синең холкың. Машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы-хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба. Дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине, абый, бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Котлы булсын якыныбыз юбилеең. Инде 50 тулды бүгенгә. Бер кайчан да кара болытлары кунмасыннар иде күңеңә. Тик бәхеткә генә уралып син, яшә кадерлебез алда да. Тынычлыгы булсын тормышында, шатлыклары булсын җанда да. Энем диеп, киңәш кирәк чакта шалтырат син безгә, шат булырбыз. Хәлебездән килсә ярдәм итеп, туры юл күрсәтеп куербыз. Абый диеп сиңа шалтыратсак, телефонын алып тыңлап тор. Әгәр килә калсак кунакларга кайнар чәйләр салып, табын кор. Бердәмлектә булыр безнең бәхет. Бер туганнар, бергә булыйык. Шау-гөр килеп нәк элеккечә, бәйрәмнәрдә бергә тулыйык. Котлы булсын синең юбилеең. Яратып, яратылып, мәңге яшә. Сөйгән ярың, балаларың, туганнарың булсыннарчы һәр чак янәшә. Кадерле Мавия Мунирович, без дә якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезгә чын күңелдән бәхетле булуыгызны телибез. Алдагы җыр сезгә бүләк булып яңгырый. Кешеләре бу җиргә
аян син дусларга, алар ташламас ярдәменнән. Болытлар таралыр, кояш та елмаер, кешеләр булсалар гел бергә. Туган көнең белән, бәйрәм көнең белән, җаным бәгърем дустым кадерлем. Шушы изге җиренең бөтен матур гөлен җыеп бүген сиңа бирермен. Сөенеп бәхеткә, шатлык мәхәббәткә, һәр көнеңне көлеп каршыла.